иң тәмле тәмле күреш номинациясе. Артур Марат дуэты. Ох, сәгать әйбәт. Бик әйбәт. Бүләк итәм сиңа. Әйдә. Абам слабо. Сәгать минеке. Рәхмәт. Рәхмәт Артур. Кибер. Айрат Ильясов һәм Мәнир Рахмаев. Син дә шакыр. Димәк, Айрат бүген җиңелсә, ул 10 тапкыр кем шакыра? Шуның берәр төрле бәйрәмгә килеп җырлап китәчәк. Ә Мәнир, син бәлеш төшәсең дә, Айрат белән мине кунакка чакырасың. Мәнирне победю. Ризама? Риза. Риза дуслар бүген киттек әле булды. Иркә һәм Ренат Рахматуллин. Юк, юк, төшерелми. Я син әйттең әле, Ренат өчен. Ренат абыйның акчасы күп булса чирәбез инде, әйдә. Син бераз байсаң. Хәзер әйе, менә байып. Кредит төшеремен менә хәзер. Менә шулай бара бездә. Сөйләшүләр татар эстрадасында хәзер менә. Җиңүченең исеме TMTV телеканалы премияләрен тапшыру тантанасында билгеле булачак. 2 апрель. Пирамида. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77.